Филүс Каһиров табигаты белән бик тыйнак кеше, мактанырга, үзе турында күп сөйләргә яратмый. Алайда концертка дип җырчы турында кызыклы мәгълүмат тупладык әле. Игътибар. Филүс турында халыкка моңарчы билгеле булмаган, без үзебез шаһит булган берничә факт. Филүс туган авылда сандугачлар юк. Җыенысы очып киткән. Көнләшүләренә түзә алмыйча. Татар тугач Яһуд, Филүс тугач Басков елап җибәргән. Филүснең татарлыгы шул кадәр көчле ки, карашы белән генә дә гамбургерны өчпочмакка әйләндерә ала. Филүс Каһиров балаларына бишек җыры җырлаганда, бер чакрым ераклыктагы бөтен кеше йокыга тала. Шуңа яшәгән йорты тирәсендә еш кына бөкеләр хасил була. Бер юлы таможня хезмәткәрләре Филүс Каһировка 3 сәгать буе илдән чыгарга ризалык бирми торган. Татарстанның декларациягә кертелмәгән алтын тавышын эзләгәннәр. Филүснең тормыш иптәше җырчыга идәндә йокларга рөхсәт итми. Чөнки чын талант аяк астында ятмый. Мәктәптә Филүс музыка дәресләренә йөрмәгән. Ул аларны алып барган. Филүс Каһиров душта җырлый-җырлый юынса, ай җир тирәли тизрәк әйләнә башлый. Әзрәк биеп тә куя ди. Бер чак Филүс Каһиров шул кадәр югары нота алган ки, ялгыш стратосферага ук чыгып китә язган. Татарстан табигаты Филүсне үз баласы итеп күрә. Шуңа күрә Филүснең чәчләре кайсы якка таралса, арыш башаклары да шул якка карап ята. Мадонна, Кристина Агилера, Стинг, Бритни Спирс бер кайчанда Татарстанга һәм Башкортстанга концерт белән килми. Чөнки алар тәгаен белә. Бу Филүснең җире. Филүс мунчаны ягып та тормый. Чөнки ул анда чишенеп керсә, мунча үзеннән үзе кыза башлый.